Ялтызай спорт үзәгендә кыш көне генә түгел, көз айларында да шоңгыда шуалар. Узган ялларда биредә шоңгы роллерлары буенча Татарстан җәйге беренчелеге узды. Республиканың 30 шәһәр районыннан алдынгы спортчылар җыелды. Егет-кызларны район җитәкчелеге каршы алды. Лыжные гонки являются приоритетным видом спорта в нашем городе и районе. Имеются две освещенные лыжные трассы и, конечно же, вот этот прекрасный спортивный центр Ялтазай. Я желаю вам всем бодрого настроения и хороших результатов. Ярышларның беренче көнендә спортчылар классик стильдә 2,5 һәм 7,5 чакрым араларны үттеләр. Икенче көндә 2, 3 һәм 5 километрларга чаптылар. Спортчы арасында җиңү яулау яшь спортчыларга җыелма командага эләгү өчен зур мөмкинлек. Уникальность в том, что в соревновании принимает участие больше 500 спортсменов. Мы видим, что за последние годы растет динамика по участию спортсменов в соревнованиях. Нам очень приятно это видеть, потому что мы, как федерация, осуществляем отбор из этих спортсменов. Это наши будущие кандидаты в спортивную сборную команды Республики Татарстан по лыжным гонкам. Беренче булып стартка кызлар басты. Мәртәбәле жюрига алар үз осталыкларын күрсәттеләр. Егетләрдә сынатмады. Татарстаннан гына түгел, спорт үзәгендә шоңгы шуарга күрше Башкортстан, Казахстан спортчылары да килгән. Мы приехали сюда хорошо в целом, отдыхать, тренироваться, все отлично. Попробовали на роллерах, на лыжи-роллерах, уже классно уже. Трасса хорошая, отлично. Что мы скажем? Все отлично у вас здесь. Зейнин Федор Симашов исемендәге спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр дә яхшы әзерлек белән килгән. Үзебезнең җирлектә көч сынашу үзе бер горурлык диләр. Сегодня я побегу в своем родном городе Ялтазай. Мы тренировались все лето по 2 тренировки в день. У меня боевой настрой, я готова победить. Спорт чарасы җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.